Хайырлы көн барыгызга да. Бек сат сезне күрергә. Менә мин сорадым 41 өлкәдән 748 эшмәкәр, Кытайдан, Казакъстаннан кунакларыбыз бар. Шуңа күрә без сезне күрергә бик шат. Әлбәттә, менә Татарстанны үзегезнең шундый якын, үзегезнең җирегез итеп күргәнегез өчен сезгә biz бик зур рәхмәт сезгә. Бүген барыбызны да үзебезнең милләтебез, телебез, гореф гадәтләребез борчый, ничек итеп сакларга. Әлбәттә, безнең нигез авыл җирлеге бетсә, үзебезнең телебезне, гореф гадәтләребезне, динебезне сакларга бик авыр булачак. Әлбәттә, без аны аңлыйбыз, безнең республика күләмендә күп кенә программалар эшли, без елдан-ел арттырабыз. Ул социаль объектлар гына түгел, менә хәзер күп кенә эш өчен бу фермалар, машина парклары һәм сенаж ниләре чокырлары буенча да шундый программалар бар. Менә бу семейный фермалар, мини-фермалар, микрофермалар, алар буенча да эш бара. Әлбәттә, әгәр дә без шартлар тудырмасак, газы, юлы гына түгел, эш кирәк. Әгәр дә эш булмаса, әгәр дә кешегә шөгыль булмаса, менә елда безнең 56 авылда 100 кешедән артык авылларда кибетләр юк, модульный кибетләр эшлибез, куябыз. Без бу мәсьәләгә бик ел сайын карыйбыз һәм юлларын эзлибез. Әлбәттә, менә монда бик игътибар белән мин тыңладым, язып бардым. Һәммәгезнең дә әйткән сүзләрегезне, күбегез сезнең үрнәк, менә ничек итеп эшне алып барып була. Сез әле Татарстаннан барып күбегезгә иренергә кирәк, ничек итеп сез яшисез, ничек итеп эшне оештырасыз һәм үзегезнең мәчетләрегезне, мәктәпләрегезне, анда клубларыгызны яшәргә ярдәм күрсәтәсез. Әлбәттә, бу үрнәк һәм менә бүгенге күргәзмәдә дә күрдек, нинди генә продуктлар, нинди генә продукция эшләмисез, алар барсы да яхшы сыйфатлы һәм кирәк. Минем уем буенча менә шушы форма ул бик кирәк. Аны төрле интернетта укыдым, кемдер аны бераз критика белән дә эләктереп алган. Безнең, әгәр дә без аралашмасак, әгәр дә без бер-беребез белән менә сайтта бар, ниндидер бер-беребезнең эшләгән уңайлыкларны бер-беребезгә сөйләмәсәк, безгә ниндидер җай табарга кирәк, күрешергә. Менә Сабантуй монда бардык, тегендә бардык. Республика күләмендә дә без моңа зур игътибар бирәбез. Әлбәттә, барбер нигезендә менә эшмәкәрләр тора. Минем әйтәсе сүзем шул, сез бик зур безнең милләтебезне, гореф-гадәтләребезне, динебезне саклауга өлеш кертәсез. Без аны тоябыз. Шуңа күрә киләчәктә дә бергә булырга кирәк. Һәм әгәр дә бергә булсак, бу авырлыкларны без җиңәбез. Без Россия күләмендә икенче халык. Шуңа күрә без тырыш халык. Һәм без үзебезнең татар дигән исемебезне сакларга бөтен мөмкинлекләребез бар. Шуңа күрә сезне барыгызга да зур рәхмәт. Татарстан күләмендә дә без бөтен көчне куербыз. Әлбәттә, менә сезнең белән бергә булганда без тагын да көчле. Сезгә уңышлар һәм безнең бүләкләребез бар. Рөхсәт итсәгез, шул бүләкләрне тапшырырык. Татарстан Республикасы Президенты указы нигезендә татар халкының мәдәниятен һәм традицияларын саклап калуга һәм үстерүгә зур өлеш кертүе өчен Татарстан Республикасының фидакар хезмәт өчен медале белән Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты бюросы әгъзасы, Ульяновск өлкәсе Иске Кулат районы муниципаль берәмлеге башлыгы Ганиев Эдуард Әнвәр улы бүләкләнә.
Рустам Нургалиевич, бик зур рәхмәт сезгә. Бу олы бүлекне мин Иске Кулат халкының татар һәм ислам дөньясында эшләгән эшләренә зур бәя дип кабул итәм. Сезне Ульяновск өлкәсе делегациясеннән туган көнегез белән тәбрик итәм. Мәккәдә булып, Кабага төшеп, нинди уйлар уйладыгыз, нинди теләкләр теләдегез, барсын да Ходай Тәгалә кабул итеп, сезнең bütün эшләрегез тормышка Амин, шулай булсын. Рәхмәт. Самар өлкәсенең Дуслык төбәк иҗади иҗтимагый оешмасы президиум әгъзасы Эшмәкәр Тулова Дания Әсхәт кызы Татарстан Республикасының фидакар хезмәт өчен медале белән бүләкләнә. Татарстан Республикасы президенты боерыгы нигезендә татар халкының традицияларын саклап калуга һәм үстерүгә зур өлеш кертүләре өчен Татарстан Республикасы президентының рәхмәте белдерелә. Орынбур татар милли мәдәни мөхтәрияте төбәк иҗтимагый оешмасы советы әгъзасы, крестьян фермер хуҗалыгы башлыгы Бикбов Рөстәм Миңнулла улына. Ульяновск өлкәсе татар милли мәдәни мөхтәриятының башкарма комитеты әгъзасы, агрофирма җитәкчесе Бирюков Юнус Габделкадыр улы бүләкләнә. Башкортстан Республикасы Татар Конгрессы төбәк иҗтимагый оешмасы башкарма комитеты әгъзасы, люкс җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте рәисе Динуров Альберт Сөнәгать улы бүләкләнә. Пермь крае татарлары милли мәдәни мөхтәрияте төбәк иҗтимагый оешмасы совет әгъзасы, Кариева җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте рәисе Куддусов Ралик Нургали улы бүләкләнә. Омск шәһәре татар милли мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешмасы совет әгъзасы Эшмәкәр Марятов Наил Машур улына Татарстан Республикасының рәхмәте белдерелә. Президентының рәхмәте белдерелә. Чувашстан Республикасы татарлары милли мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешмасы совет әгъзасы, крестьян фермер хуҗалыгы башлыгы Чабатов Фәрит Кыяметдин улы бүләкләнә. Пенза өлкәсе татар милли мәдәни мөхтәрияте төбәк иҗтимагый оешмасы башкарма комитеты әгъзасы, шәхси эшмәкәр Йосупов Рафыйк Габделбарый улы бүләкләнә. Яңадан иң изге теләкләр барыгызга да шулай күрешергә насип булсын. Рәхмәт барыгызга. Уңышлар.